Адәм баласының бер арадашчысыз Аллаһы Сүбхәнү вә Тәгалә белән бәйләнешкә керүе мөмкин түгелдер. Бу уңайдан вәхи китерүче Җәбраил фәрештә арадашчы ролен башкара. Җәбраил галәйһиссәлам кайбер вакытта Синдрәтел Мөнхәтәдән иңеп, пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең тун өс киеме җиңенә кереп, вәхи серләрен әйтер иде. Җәбраил галәйһиссәлам Расуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә вәхи китергәндә үз сурәтендә килмичә, Дәхия сурәтендә килер иде. Дәхиятел Каләб дигән бер кеше бар иде. Гарәпләр арасында аннан да күркәмрәк сурәтле кеше юк иде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Җәбраил галәйһиссәламне үз сурәтендә гомеремдә бер мәртәбә күрде дип хәбәр ителә. Тәфсир Бахавидә әйтелә. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам Җәбраил галәйһиссәламгә әйтте, Йә, кардәшем Җәбраил, сурәтеңне күрсәт, диде. Җәбраил галәйһиссәлам аңа, Чыдый алмасаң, көчеңнән килмәс, дип җавап бирде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам, Күрәсем килә, диде. Җәбраил галәйһиссәлам, Фәлән көнне Бакыйк зиратына бар. Мин сиңа анда үз сурәтемне күрсәтермен, дип вәгъдә кылды. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам анда барып, Җәбраил галәйһиссәламне үз сурәтендә күрде. Җәбраил галәйһиссәлам канаты белән бөтен күкне каплап алды. Җәбраил галәйһиссәламнең тун җиңенә кереп, вәхи серләрен әйтүе Аллаһ Тәгаләнең кодрәтенә караганда бер дә мөшкел эш түгелдер. Аллаһ Тәгаләнең бөтен нәрсәгә көче җитә. Дөнья вә ахирәтне җыеп, бер чикләвек кабыгына сыйдырса, дөнья вә ахирәтне тарайтмыйча һәм чикләвек кабыгын киңәйтмичә сыйдырырга кадирдыр. Аллаһ Тәгалә хәзрәтенә бер эш тә кыен түгелдер. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам шул рәвешле Мәдинәдә вакытта Җәбраил галәйһиссәламне үз сурәтендә күрде. Җәбраил фәрештә галәйһиссәлам пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәламгә вәхи китергәч тә, халыкны дингә өндәргә боерды. Расуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлам шул рәвешле кешеләрне исламга дәгъват кыла башлады. Иң әүвәл Хәдичә радияллаһу анха Һәм Гали кәрәмәлләһү вәҗһәһү мөселман булдылар. Ул кичне пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам бик каршылыклы уйлар белән йокларга ятты. Ни гаҗәп, дингә кемне дәгъват итим? Кем минем сүземне кабул итәр, дип уйлады ул. Шулар хакында фикерләгән арада хәтеренә Әбү Бәкер радыяллаһу ганһә исенә төште. Күңеленнән әйтте ки, Әбү Бәкер акыллы кешедер. Минем белән дустыр. Иртәгә аның янына барып, бу сүзләрне аңа әйтеп карыйм, дип фикер йөртте ул. Ул кичне Әбү Бәкер радыяллаһу ганһәнең дә уйлары чуалган иде. Төрле уйларга бирелеп, күңеленнән, Бу халык Аллаһны бер читкә куеп, үз куллары белән ясаган потка тәңре дип табына. Бу ни гаҗәеп хәл! Ахмаклыктыр, күрәмсең, дип эче пошты. Ул төнне күзенә йокы кермәде. Иң ахырдан Әбү Бәкер радыяллаһу ганһә, Иртәгә Мөхәммәд янына барып, аның белән сөйләшим, аннан нәсыйхәт сорыйм, дип уйланып куйды. Бу каршылыклы фикер белән таң атканчы йоклап китә алмады. Шул рәвешле иртә җитте. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам торып, Әбү Бәкер радыяллаһу ганһә янына китте. Әбү Бәкер радыяллаһу ганһә дә пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам янына барырга чыккан иде. Икесе бер-беренә каршы юлда очраштылар. Бер-берсенә әйттеләр ки, сүз куешкан булсак та, болай туры килмәс идек һәм каршылашмас идек, диделәр. Шуннан соң Рәсүли Әкрәм саллаллаһу галәйһи вә сәлам әйтте, Әй Әбү Бәкер, синең белән киңәш итәр өчен Мин сиңа бара идем. Миңа Җәбраил фәрештә галәйһиссәлам килде һәм Раббыбыздан вәхи китерде. Пәйгамбәрлек бирде. Халыкны дингә өндәргә кушты. Мин синең белән Кемне дингә өндим икән дип киңәшләшергә бара идем. Минем сүземне кем кабул итәр? Потка сәҗдә кылудан кем баш тартыр? Кем мөселман булыр дигәч, Әбү Бәкер радыяллаһу ганһә әйтте, Мин дә сиңа барырга чыккан идем. Синең белән бу хакта сөйләшергә теләгән идем. Узган кичне мине дә шул мәсьәләләр борчыды. Төне буе күземә йокы кермәде. Синең белән шушы фикерләремне уртаклашырга дип бара идем. Йә Мөхәммәд, әүвәл иманны миңа аңлат, мин дә мөселман булыйм, диде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам Әбү Бәкер радыяллаһу ганһәдән бу сүзләрне ишеткәч, бик шатланды. Әбү Бәкер радыяллаһу ганһәгә иман хакында сөйләде, аңлатты, ул мөселман булды.